Күңелемдә сиңа булган хисне вакыт җиле, бәлки дуалар. Бүгенгә җаным, күңелем китек, юл табылмас, ерак аралар. Ялгыш кына бер очрашыйк әле. Булган үпкәләрне онытып, кире какма мине. Син үзең дә йөрисеңдер, эчтән ут йотып. Ялгыш кына бер сөйләшик әле. Күңел китеклеген юатып, керфекләрен генә яшерә алмый. Сөю китте җаның елатып. Шулай да бер күрешик әле. Сөеп карамассың үзең дә. Җаным тулы йөрмәгә ияреп, кирәк күрмә кабат күңелгә. Сау бул диеп, өзеп әйтмә зинһар. Күрешергә өмет күңелдә. Без һичшиксез күрешербез, беләм. Өндә түгел инде, төшемдә.